Тракторлар, комбайндар, шешу комплекслары, язгы кыр эшләренә әзерлекне көздән үк башладылар. Шәле авыл хуҗалыгында бүген хуҗалык машиналары әзерлек этабында. С вещами проблем нет. Склад заполнен. Мы успели до поднять цен, привезти запчасти. Поэтому проблем у нас таких нет. Техника әзерләү белән механизаторлар үзләре шөгыльләнә. Фәнис Сафиуллин мәктәп укучысы вакытыннан ук әтисе белән комбайн ярдәмчесе булып эшләгән. Язын ул туфракны тырмалаячак, җәен комбайн штурвал артына утырачак. Хәзерге моментта 12-20 айында эшлибез. Менә язгы кыр эшләренә әзерләнәбез инде. Тракторларны, техникаларын ремонтлыйбыз. Запчастлар бар, запчастлар белән проблемалар юк. Зарплаталарын биреп торалар, Аллаһка шөкер. Республикада агросәнәгать комплексы оешмаларының язгы кыр эшләренә әзерлеге буенча конкурс уза. Аның кысаларында махсус комиссия Шәле авылының авыл хуҗалыгы техникасын тикшерде. Почти на 90% технику выстроена. Техосмотры пройдут уже на этой неделе, начнут. В основном техника вся готова, да, и сеялки, и барнавальные агрегаты, и культиваторы. Районда комиссия тарафынан барлыгы 8 авыл хуҗалыгы оешмасы техника әзерлеге буенча тикшерелде.